Бу Татарстан дәүләт сайты каршындагы яшьләр парламент әгъзалары, һәр районнан вәкилләр бар, составында 100 кеше. Алар яшьләр өчен көн үзәк темаларны күтәрә. Киләчәктә ничек булачак, эш урыннары, тору урыннары, яш эшчеләргә нинди файда бар, нинди үзенә льгота тоа була. Менә шулар турында без теге мәсьәләләрне шишеп кенә калмыйбыз, без әлеге мәгълүматны яшьләргә җиткерергә тырышабыз. Әлеге мәсьәләләрне яшьләр парламент утырышында үзәккә куялар. Бу җыелышта Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Илдәге вазгыятьне аңлап кабул итәргә кирәк дип киңәш бирә ул. Уважаемые молодые коллеги, обратите внимание на работу в информационном пространстве. Здесь можно внести свои подходы, тем более молодежь больше всего подвержена влиянию деструктивных проявлений в этой среде. С учетом текущего положения дела и обстановки на Украине, этому нужно противопоставить спокойную, вдумчивую аргументацию с поддержкой позиции руководства страны, наших вооруженных сил, потоку фейков и обвинений, разжигающих рознь. На минуту задумайтесь, если бы не смелое решение главы государства Путина Владимира Владимировича о том, чтобы провести спецоперацию на Украине, чем бы могло закончиться в марте, в апреле месяце ситуация с накопленным оружием? Хәзерге вәзгыятьтә яшьләр дөрес булмаган фейк мәгълүматны аера белергә тиеш дип парламент башлыгы. Татарстан егет-кызларының Донбасс халкына гуманитар ярдәм җыюында актив катнашуын аз сызыклый. Ә эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче яшьләрнең үзләренә ярдәм кирәк. Аларга бизнес өчен дәүләттән бирелә торган төрле грантлар, субсидияләр, конкурсларны күрсәткән портал булдыру зарур. Отсутствует единый канал коммуникации с целевыми группами для предоставления этих мер. Үз эшен башлап җибәрүче яшьләргә дәүләттән нинди ташламалар каралган, моны белеп тору уңайлы булыр иде, ди Анаит Аракелян. Ул үзе 9 ел реклама белән шөгыльләнә. Хәзер тәҗрибәсе турында төрле вуз студентларына бушлай лекцияләр укырга җыена. Хәзерге канунларда яшьләр эшмәкәрлеге дигән төшенчә юк. Шуңа да алар өчен ташламалар аз. Булган очракта да хәбәрдарлык җитми диләр. Ә белгәннәр файдаланган. Ринат Исламов үз эшен башлап җибәргәндә дәүләт ярдәмен шактый тоя. Бик зур ярдәмнәр кабул ителә шул ук сертификация буенча булсын, яйыннан да сайтлар ясау, сопровождение дип әйтик инде, безне култыклап йөртү булмаса да, ләкин барыбер ярдәме бар. Шул вакытта инде безнең экономик министерствосыбыз да ярдәм итә дип карасак була, бу чакта инде ул төрле-төрле грантлар белән. Бүгенге утырышта яшьләр парламенты вәкилләре Татарстан президентына мөрәҗәгать кабул итте. Алар мөмкинлеге чикле гаиләләрдән булган студентларга еллык социаль стипендия билгеләүне сорый. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Ядинов, Яңа Гасыр каналы.